Эфирда парламент хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибрахимова. Исәнмесез. Иртәгә 21 апрельдә Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга еллык юллама белән мөрәҗәгать итәчәк. Президент узган ел нәтиҗәләренә йомгак ясап, социаль ярдәм итү, сәнәгатькә булышу чараларын билгеләр дип көтелә. Ә Дәүләт Думасына Татарстаннан сайланган депутатлар юлламадан нәрсәләр өмет итә? Послание президента Федеральному собранию – это конституционное полномочия президента, где он отражает основные стратегические этапы видения развития нашей страны. В этом послании будут направления, связанные с социальной поддержкой наших граждан. Мы говорим, что у нас за чертой бедности находится немалое количество наших граждан. Нам бы хотелось, что при помощи государственной поддержки, федеральной поддержки мы обратили внимание на это. В первую очередь меня волнует, и я хотел бы услышать о развитии производства, промышленного производства в первую очередь. И хотел бы услышать о конкретных мерах в сфере охраны окружающей среды и в целом экологии. Әҗемға көнне 23 апрельдә Татарстан Дәүләт Советының 21 утырышында хөкүмәт хисабы тыңланачак. Президиум утырышында шундый карарга киленде. Парламентарийлар 19 мәсьәләне карарга планлаштыра. Шуларның 9-ы республика, 3-се федераль закон проектлары. Башкарма хакимият органнары эшчәнлеге нәтиҗәләре турындагы хисап парламентка Татарстан президенты тарафыннан кертелгән иде. Ул Дәүләт Советына 8 апрельдә керде. Барлык комитетларда да фикер алышынды. Депутатлар 40-тан артык сорау тәкъдим итте. Аларның күбесе республикада яшәүчеләрнең мөрәҗәгатьләре. Депутатлар һәм гражданнар җыеннарында күтәрелгән проблемалар белән бәйле. Безнең төп бурыч халыкның ихтыяҗларын мөмкин кадәр югары дәрәҗәдә тормышка ашыру дип билгеләп үтте Фәрит Мөхәммәтшин. Идел буе төбәкләре закон чыгаручылары Россия Конституциясенә төзәтмәләр кабул итүгә бәйле рәвештә төбәк законнарын тәңгәлләштереп үзгәртү ягында. Исегезгә төшерәбез, төбәкләргә үз законнарын яңа федераль нормаларга туры китерү өчен 3 ай вакыт бирелде. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Идел буе федераль округы закон чыгару җыеннары җитәкчеләре ассоциациясенең бу уңайдан Дәүләт Думасына мөрәҗәгать итәргә җыенуын искәртте. Да, мы можем приводить в соответствие и делаем это без федеральных законов, без внесения изменений в федеральные законы, то, что прямого действия эти изменения, скажем, по вопросам назначения прокуроров в субъектах Российской Федерации, по изменению положения дел конституционными уставными судами в субъектах Российской Федерации, еще ряд вопросов. Но есть такие, которые требуют обязательного, предварительного, до нашего рассмотрения, принятия федерального закона. Алар тылда бийек җиңү көнен якын айтты. Бәйрәм алдыннан Казан дары заводы хезмәт ветераннарын хөрмәтләделәр. Аларны предприятие музеена чакырдылар. Биредә тыл ветераннарының хезмәт батырлыгы тарихын кадерләп саклыйлар. Казан дары заводының туган көне икәү санала. 233 ел элек 24 апрельдә патша Екатерина 2 завод төзү турында указны имзалый. Ә 2 айдан соң беренче дары эшләп чыгарыла. Совет чорында танылган заводның туган көнен май аенда химикларның һөнәри бәйрәме алдыннан билгеләп үтә башладылар. Заводның Бөек Ватан сугышында җиңүгә керткән өлеше бәяләп бетергесез. Фронтка артиллерия өчен 4 миллиардтан артык патрон, шулай ук самолет кораллары җибәрелә. Легендар катюшалар өчен дә снарядлар җитештерәләр. Ольга Павлова Думаның хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре комитетында эшли. Шәй өстәле янында ул завод хезмәткәрләренә Казанга хезмәт батырлыгы шәһәре дигән мактаулы исем бирү турында сөйләде. Наказларны тыңлады. Дары ясаучыларның һөнәри осталыкларын буыннан буынга тапшыручы гаиләләр дә искә алынды. 233 ел эчендә биредә 120-дән артык хезмәт династиясе эшләгән. Бер династиянең гомуми стажы 700 ел. Ветераннар әле дә киләчәккә ышаныч белән яши. Кайбер ветераннарның оныклары да заводка эшкә килгән. Алар һичшиксез предприятиенең хезмәт дуанын дәвам итә. Дары заводының Россия дәүләтенә хезмәт итү дигән өндәмәсенә тугры кала. Бүгенгә менә шулар парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз, ә бүгенгә сау булыгыз.